Qozan ратушысы бинасында Qozanda Шәрік базары бірінші Халық-ара Түрки эстрада фестивалінің ойшылы тантанасы узды. Әлігі фестиваль Татарстан президенті тарафынан құпланған һәм республикада иғлан ителгән туған телләр һәм халыклар бердәмлеге йылы программасына кертелгән. Ойшылы тантанасын хәбәрчебез Мөршидә Җиһан белән искә төшерәбез. Шәрік базары бірінші Халық-ара Түрки эстрада фестивалінің гимны яңгырый. Ул махсус әлеге проект үшін иҗат ителгән. Эстрада йылдызларын Татарстан күләмендә генә кабызырга алынган фестивальләргә кытлык юк. Монысы Qozanda башланып, нурларын кояш чыгышына да, кояш батышына да юнәлтергә өметләнә. Һәр хәлдә бу җаваплы эшкә алынган Рифат Фәттахов ойшылу тантанасындагы чыгышында шулай дип белдерде. Мин монда заманында Рәшит Вакаповны өйрәнгәндә үк бу хакта уйланган идем. Чөнки менә бүген дә яңгырады Рәшит Вакапов ул безнең Урта Азия, Казахстан, безнең Төрки дөньяга бик күп йөргән. Беренче ярдәм булып анда профессионал стажерын алып барган. Һәм шуннан да гел шулай да әйтә булган безнең бик күп уртак мәдәни байлыкларыбыз дип. Менә без бүген дә аны күрдек инде. Безнең җырларыбыз уртак, безнең моңнарыбыз уртак. Аннары бит Qozan бит инде ул элек-электән Шәрык дөньясының бер үзәге булган, мәдәни үзәге, мәгърифәти үзәге әйтик. Qozanda zamanında Восточный разряд булган, үзгенә әйтә бит. Һәм бүген дә без шул традицияләрне яңартырга тиеш. Миңа исеме бик ошый, бигрәк тә базар сүзе. Димәк, Шәрик базары фестивале җырдан тыш үз эченә милли кием, ризык үзенчәлекләрендә алачак дип искәртте Татарстанның Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин. Чыгышының кереше өлешендә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның сәламләү сүзен укыды. Күп милләтле республикабызның халкы һәм үзебезнең милләттәшләребез Россия Федерациясының төбәкләрендә, чит илләрдә яшәүчеләр, татарлар гына да түгел, башка милләт кешеләре дә бу фестивальне үзенең фестивале кирәк икәнен тоеп, кабул итеп алырлар дип ышанып калам. Рәсми кунаклар буларак фестиваль ачылышында шулай ук Россия Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлметдинов, Россия Тышкы эшләр министрлыгының Qozandагы вәкиле Радик Вахитов чыгыш ясады. Тантанага чакырылган төрле илләрнең Qozandагы консуллыклары исеменнән сүз Исмәт Ириканга бирелде. Bizim Türk dünyasının ortak özellikleri var. Dilimiz ortak, dinimiz ortak, kültürümüz ortak, geçmişimiz ortak, tarihsel bağlarımız var. Bunları da ortaya çıkarıp günümüzde tekrar insanlara sunmak ve kendimizi anlatmak bakımından bu festivalin de ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye illərinin күренекле артистлары, Россиядәге тулы вәкаләтле илчеләре онлайн форматта сәламләде. Барысы да фестивальнең нәкъ менә Татарстан тәкъдиме белән гамәлгә куелып, Qozanda үткәрелә башлавын хуплады. Заманча технологияләр үсеше белән бәйле булмаган бер нәрсәне дә, шул исәптән Шәрик базары фестивалендә өр-яңа дип әйтеп булмый. 30 ел элек үк Славян базары оештырыла башласа, Төрки илләрнең заманча эстрада җыры конкурсы буларак Turk Vision үткәрелеп килә. Шул Turk Vision фестивалендә катнашкан җырчылар Алина Шәрипҗанова, Айдар Сөләйманов Шәрик базарын тәкъдим итүдә дә катнашты. Беренче тапкыр үткәрелә торган Шәрик базар дигән конкурс, фестиваль. Андый конкурслар, фестивальләр булырга тиеш. Безнең Qozanыбызда без нигез булып торырга тиеш. Менә бөтен төрки халыкларга монда җыелсыннар, монда килсеннәр. Шәрик базары конкурс түгел, әлегә фестиваль форматы гына. Башкаручыларны һәр төбәкнең мәдәният министрлыгы тәкъдим итә.
Әйтеп китәсем килә, бу фестивальнең барлыкка килүе иң беренчедән безнең президентыбыз Рустам Нургали Минниханов хупланган һәм шуның өчен Мәдәният министрлыгы да үз яктан фестивальгә һәм фондка үзенең ярдәмен күрсәтәчәк. Беренче халыкара төрки эстрада фестиваленең гала концерты быел ук булырга тиеш иде. Пандемия чикләүләрен исәпкә алып, тәкъдим итү чарасы буларак кына узды. Тамашачылар да фестивальгә зур өметләр баглый. Безнең фестивальләр Аллага шөкер күп Татарстаныбызда. Шуңа безнең хөкүмәтебезгә бик зур рәхмәт. Но ләкин менә шушындый вакыйгалы, шундый зур масштаблы фестиваль бездә юк. Шуңа күрә мин бик шатмын. Рәхмәт сүзләремне әйтәсем килә Рифат Фаттаховка. Чөнки ул шундый зур чараны үзенә алып, шундый матур иттереп уздырачак дип ышанам. Төрки театр сәнгатен берләштергән Нәүрүз фестивале кебек озын гомерле булсын дип теләде ачылу тантанасыннан мәмнүн калган Луара Шакирҗанова. Театр дөньясында инде ничәнче ел рәттән без 20-нче гасырның ахырыннан бирле төрки халыкларының театр фестивале Нәүрүзне уздырабыз. Һәм без аның җимешләрен күреп торабыз. Ел сайын аралашулар һәм агарту эшләре буенча да без шушы Нәүрүз фестивален бик яратабыз. Аны бөтен төрки халыклар ярата. Инде хәзер менә эстрадасы, музыкасы, җыры белән ул безнең килеп керде республикага. Бу безнең республика өчен, бөтен халкыбыз өчен бик зур казаныш дип саныйм мин. Зур казаныш дип саналган Шәрык базары халыкара төрки эстрада фестивале әнә шулай башланып китте. Оештыручылар барлыгы 2000-нән артык катнашучы булырга тиеш дип вәгъдә итә. Дөрес, әлегә тагын кайчан икәне билгеле түгел. Якынча җәй фасылына фаразлана. Галәм белгечләре ул вакыт күктә дә йолдызлар аз күренә ди, төндә кыска. Димәк, төрки эстрада йолдызларын күреп хозурланасыбыз алда әле. Мөршидә Җихан, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары.